Barcha галәмнәрне дә юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җир һәм күкләргә Аллаһның рәхмәте булып килгән безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз. Аның әмерләрен үтәгез. Аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Газиз кардәшләрем, бүген изге җомга көне. Җомга көн дөнья яралганнан бирле бүгенге көнгә кадәр һәм бүгенге көннән соң кыямәткә кадәр атнаның иң дәрәҗәле, иң мәртәбәле, иң изге көне санала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Хайру яумин талаат алейхи шамс яумул җум'a." Кояш офуктан, горизонттан өскә күтәрелгән иң хәерле көн ул җомга көне диде. Шушы җомга көнендә Адәм алейхиссалам юктан бар кылынды. Җомга көнендә җәннәткә кертелде. Җомга көнендә җәннәттән чыгарылды һәм кыямәт көне дә, ягъни дөнья бетүдә фақат җомга көнне, бары тик җомга көнне генә булыр диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Җир өстенә килгән һәр пәйгамбәр кешеләргә изге җомганы күрсәтте һәм изге җомгага чакырды. Китап әһелләре дә җомга иң изге көн икәнен белделәр. Ләкин Аллаһ аларның адашачакларын белеп, аларның күңелләреннән җомгага булган хөрмәтне алды. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Бухари Муслим җыентыгында килә: "Без ахыргылар" диде. Мы последний, чөнки без иң соңыннан килдек. "Ва нахну сабиқун" диде, ләкин без алдынгылар диде. Мы последние, но мы самые первые диде. Бу дөньяда без соңгы килдек, ләкин кыямәттә без беренче барачакбыз. Җәннәтнең ишеген безнең өммәт ачып керәчәк, иң беренче булып. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аларга китап бездән алда бирелде" ди. Ә безгә алардан соң килде ди. Бу көнне зурлауны, бу көн дигән сүз җомганы зурлауны Аллаһ аларга да кушты ди. Ләкин алар бу хакта бер-берсенә каршы килделәр ди. Ихтилафка кирделәр ди. Һәм Аллаһ безне шушы көнгә юнәлтте ди. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу безнең көн диде. Иртәгә яһудилар көне диде. Иртәгәдән соң насаралар көне диде. Шулай итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күрсәтте: һәр заманда, һәр җирдә, һәр халыкка, һәр өммәткә, һәр милләткә иң изге көн ул җомга. Ләкин Аллаһ кемнәрнедер изге җомгадан мәхрүм итте. Әлбәттә без ислам өммәте өчен Аллаһ саклаган икән шушы җомганың дәрәҗәсен, без аны сакларга һәм киләсе буыннарның да күңелләрендә изге җомгага булган хөрмәт, ихтирамны без җиткерергә тиешбез. Һәм бүген җәмәгать ике бәрәкәт, ике фазилат бергә җыелды. Изге җомга көненең бәрәкәте һәм изге Гарафа көненең бәрәкәтедер. Бүген ислам диненең, ислам өммәтенең, шәригатьнең камиллеккә ирешкән, үзенең иң камил ноктасына килеп ирешкән
һәм Аллаһның безгә булган нигъмәте тамамланган көн булып тора. Гомар ибн Хаттаб әмир булганда, аның янына бер яһуди килә. Бер яһуд кешесе килә һәм әйтә: "Эй, мөэминнәрнең әмире", ди. "Сезнең китабыгызда", ди, ягъни Коръәнегездә, "сез укый торган бер аят бар", ди. Җәмәгать, әле без ул аятны беләбез микән? Яһудилар Коръәнне укыдылар һәм белделәр ул аятны. Гомар ибн Хаттабка әйтте: "Сез укый торган Коръәнегездә бер аят бар", ди. "Әгәр дә мондый аят без яһудларга килгән булса", ди, "шул аят ингән көн безнең өчен бәйрәм булыр иде", ди. "Зур җиңү, гает булыр иде", ди. Шуннан Гомар ибн Хаттаб сорады: "Ул нинди аят соң?" диде. "Кайсы аят?" Һәм бу яһуд укыды Аллаһның аятын, Маида сүрәсенең 3-нче аяты. "Әл-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакумул ислама дина". Бүген, Аллаһ Тәгалә әйтә, бүген ди, сегодня мин сезнең динегезне камил кылдым, ди. Булды, шариғат урнашты, дин кануннары килеп бетте. "Ва атмамту алейкум ни'мати", һәм сезгә булган биргән нигъмәтемне тамам кылдым, ди. Ахырына җиткердем, ди. Булды, Коръән килде, ахырына җитте. "Ва радиту лакумул ислама дина", һәм сезнең шушы исламыгыздан дин буларак мин разый булдым, ди. Менә шушы аят безгә килгән булса, ди, яһуд әйтә, "Без шул көнне үзебезгә зур бәйрәм итер идек", ди. "Бу шундый зур бәйрәм булыр иде", ди. Һәм шуннан соң Гомар ибн Хаттаб әйтте: "Без бу аятның Аллаһның илчесенә кайсы көнне килгәнен һәм ул кая булганда килгәнен беләбез", диде. Бу изге җомга көнендә Аллаһның илчесе Гарафәдә басып торганда килде, ди. Ягъни, нәрсә дигән сүз? Җомга белән Гарафә бергә туры килгән көнне Аллаһ шушы аятны иңдерде. Һәм Гомар ибн Хаттаб әйтә: "Без дә бу көннәрне үзебезгә бөек, зур бәйрәм көннәр итеп кабул итәбез", диде. Бу Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Раббыбыз Аллаһ әлеге шушы 2 көн, җомга белән Гарафә көне, алар белән Коръәни Кәримдә ант итте. Хәтта 2 түгел, 3 көн белән ант итте. Буруч сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Вал яумил мау'уд ва шаһиди ва машһуд". Аллаһ Тәгалә әйтте: "Вагъда ителгән көн белән ант итәм", диде. Бөек Раббы һәр вакыт бөек нәрсә белән генә ант итә. Аллаһ Тәгалә бөек һәм ул бөек әйберләр белән ант итә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә нәрсә беләндер ант иткән икән, димәк ул нәрсәнең әһәмияте зур. Ул нәрсәнең дәрәҗәсе зур. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә вагъда ителгән көн белән ант итәм, диде. Шәһадәт, шаһид булучы көн белән. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Клянусь тем, который свидетельствует, днем, который свидетельствует, и освидетельствованным днем", диде. Шәһадәт кылынган 3 көн белән ант итәм, диде. Һәм Имам Тирмизи риваятында килә, Абу Хурайра радиллаһу анһу әйткән: "Вагъда ителгән көн ул кыямәт", диде. Аллаһ беренче кыямәт белән ант итте, ди. Шәһадәт кылынган көн ул Гарафа, диде. Ә шаһид булучы көн ул җомга, диде. Димәк, Аллаһ монда 2 аятта кыямәт белән ант итте, җомга белән ант итте һәм Гарафа белән ант итте. Шулай ук Фәҗр сүрәсендә дә Аллаһ Тәгалә "Ваш-шафъи вал-ватр" диде. Ант итәм җүп көннәр белән, чотными днями һәм так көннәр белән, нечотными, диде. Һәм Ибн Аббас радиллаһу анһу әйтте: "Аллаһ ант иткән җүп көн ул Корбан", диде. Ә Аллаһ ант иткән так көн, чотный, нечотный, ул Гарафа, диде. Чөнки нечотный Гарафа 9-нчы көн, чотный 10-нчы көн Корбан, диде. Ягъни Корбан белән һәм Гарафа белән ант итәм, диде. Менә шушы аятлар күрсәтә,
Гарафа көненең, Корбан көненең һәм изге җомга көненең дәрәҗәсен. Һәм шуннан да җәмәгать ислам әһле өчен менә бу көннәр бүйек шатлык көннәридер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям санап китте. Яумул Арафа диде. Гарафа көне диде. Яумун Нахр диде. Корбан көне диде иртәгә. Һәм айямут ташрик диде. 3 ташрик көннәре, Корбаннан соң 3 тәкбир әйтә торган ташрик көннәре без ислам әһле өчен бүйек изге гайет көннәридер диде. Ашау һәм ишү көннәре дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук җәмәгать беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шакырды. Кем бу елны үзенең гафиллеге белән, чөнки моны инде минбәрләрдән ничә кат әйтәбез, кешеләргә җиткерергә тырышабыз. Әгәр дә изге Гарафа көненең уразасына керә алмаган икән, бүген язып куегыз, киләсе елның Гарафасына исән булсагыз керергә кирәк. Керергә кирәк җәмәгать. Кемдер оныта, ой исемнән чыккан, ой эшем күп булды, ой машакатым булды. Менә җәмәгать, әгәр дә берәр министр, берәр президент синең бизнесыңа шалтыратып, фәлән көнне миңа шалтырат әле, яки кил әле, мин синең бөтен вопросларыңны решу дисә, онытмыйбыз бит. Тегендә язабыз, монда язабыз, йоклар алдына хатын карале, бер иртәгә яме минем министрга барасы бар, ул миңа все вопросы решит дип. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Гарафа көнендә ураза тотыгыз, 2 еллык гынахыгызны кичерәм диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямдан сорадылар. Гарафа көненең уразасы турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте. Гарафаның уразасы 2 еллык гынахны кичерә диде. Үткән елның һәм киләсе елның диде. Бер көн ураза 2 еллык хаталарын кичерелә диде. Һәм шуңа күрә җәмәгать, менә бу шундый изгелек кулдан ычкынса, аны тотып булмый. Ни өчен тотып булмый? Ул китте инде. Киләсе елга тотсаң да, ул синең үткән елның Гарафасы түгел инде. Ул киләсесе. Шуңа күрә Раббым гомеребездә күпме көн бирсә, әгәр дә Гарафада сау-сәламәт булсак, хаҗда булмасак, чөнки хаҗилар тотмыйлар, аларның башка гыйбадәт, безгә шушы көннең уразасын сакларга кирәк. Шулай ук изге Гарафа көнендә, Гарафада җәмәгать, Аллаһ үзенең кылларыннан бүйек антны алды. Ибн Аббас радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Аллаһ Адәмнең аркасыннан кыямәт көненә кадәр бу җиргә киләчәк бөтен нәселен чыгарды ди. Атабыз Адәмнең умырткасыннан, позвоночнигыннан Аллаһы Тәгалә чыгарды бүтүнебезне. Адәмнән, Хавадан күпме балалар туачак, кыямәткә кадәр бүтүнесен чыгарды ди. Һәм антны алардан ант алды Гарафа көнендә ди. Гарафа көнендә ди. Һәм ул җаннар ди, ул кешеләр кырмыскалар кебек ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Аллаһ каршына тизелделәр ди. Кырмыскалар кебек Аллаһ каршына тизелделәр. Һәм шуннан соң Аллаһ аларга «Аласту би раббикум» дип әйтте ди. Мин түгелме сезнең Раббыгыз? Ния ли ваш Господь дип әйтте ди. Һәм шул кырмыска кебек, тузан кебек тизелеп торган Адәмнең нәселе «Қалу бәлә шахидна» дип әйтте. Әлбәттә син, без шәһадәт бирәбез дип һәрбер җан ант бирде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Бу Гарафа көне иде ди. Аллаһы Тәгалә кешелек тарихында бездән алган бүйек ант өчен сайлады бүйек көнне. Ул да булса Гарафа көне. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Гарафа гынахлардан паклану, җәһәннәм утыннан кутылу көне булып тора. Имам Муслим җыентыгында килә. Айша радиллаһу анха тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шундый сүз әйтте ди. Ма мин яумин акфару мин ан яғтиқ Аллаһу фиһи абдан минан нари мин яумин Арафа ди. Аллаһы Тәгалә ди, Гарафа көнендә кешеләрне җәһәннәмнән азат иткән кебек бүтән көн юк ди. Бүтән юк андый көн ди. Шул кадәр күп кешеләрне Аллаһ Гарафа җәһәннәмнән
азат иткән ди. Аллаһ Тәгалә җәһәннәмнән кемнедер азат итер өчен ул нәрсә эшли? Ул аның димәк гынахасын кичерә. Шулай бит? Димәк ул аларны гафу итә. Димәк бу мәгъфират көне. Бу җәһәннәмнән котылу көне. Һәм Аллаһ Тәгалә ди үзенең фәрештәләренә бер якынайыр ди. Һәм нәрсә дип әйтер? Соңыннан ерагайыр ди. Һәм нәрсә дип әйтер ди? Ул үзенең фәрештәләренә әйтер ди, бу кешеләр нәрсә телиләр миннән дип ди. Ягъни хаҗилар. Хаҗилар ничә миллион хаҗи дөньяның бар почмакларыннан килеп көне буе зикр, тәсбих әйтәләр. Менә безнең инде кардәшләребез кемдер хәзер кояшта, кемдер монда иссе, шулай бит. Бүген анда 45-50 градус, анда Гарафада көне буе безнең хаҗиларыбыз дуга кылалар. Аллаһ Тәгалә аларга фәрештәләреннән сорар ди, булар ник килгәннәр? Булар нәрсә телиләр ди? Нәрсә телиләр? Әйтсеннәр. Аллаһ Тәгалә аларның теләгәннәрен кабул итә. Һәм Ибн Умар, Абдулла ибн Умар тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Гарафа көнендә ди, Аллаһ Тәгалә Гарафа әһелләре, ягъни Гарафа үзәнлегенә җыелган бәндәләренең алар белән мактаныр ди, горурланыр ди, һәм әйтер ди, унзуру иля ибади, карагыз әле фәрештәләр, карагыз минем бәндәләремә ди. Аллаһ Тәгалә фәрештәләрен чакырып әйтә, карагыз ди, Гарафада утырган минем бәндәләремә ди. Карагыз ди, аларның ди киемнәре тузанланган ди. Аларның чәчләре, сакаллары тузган ди. Чөнки элек-электән җәмәгать кешеләр кемдер җәяү, кемдер атына утырып, кемдер ишәгенә утырып, кемдер пароход белән, кемдер аннарысын поезд белән, хәзер инде кемдер самолет белән нинди авыр, мәшәкатьле юллар үтеп, шушы Гарафага киләләр. Нишләргә? Кулларын күтәреп сырага. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, карагыз әле фәрештәләрем ди, күрегез әле ди, минем бәндәләрем килгән ди. Чәчләре тузган ди, киемнәре тузанланган, тирләп беткәннәр, арганнар юлдан. Аллаһ Тәгалә аларның гынахларын кичерә һәм аларны уттан котылдыра. Шулай ук җәмәгать, Гарафа ул дуга көне. Изге Гарафа дуга көне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткән, иң хәерле дуга дигән Гарафа көненең дугасы дигән. Бүген Гарафа көне. Иң хәерле дуга Гарафа көненең дугасы дигән. Һәм мин әйткән зикрләрнең, пәйгамбәрләр әйткән зикрләрнең иң хәерлесе ди, ла илаха иллаллаһ вахдаху ла шарика лаһ, лахул мульк ва лахул хамд ва хува аля кулли шайин кадир ди. Шушы зикр ди, бу мин әйткән һәм пәйгамбәрләр әйткән зикрләрнең иң хәерлесе ди. Менә бу хадис җәмәгать Имам Тирмизи риваятендә килә. Менә бу Гарафа көненең дуга көне икәнен күрсәтә. Бүген без дуга кылырга тиешбез. Инде көннең яртысына килдек, хәзер икенче яртысына китәбез. Тагын 2 бәрәкәт өстәлә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, бардыр җомга көнендә бер мизгел, кем шушы мизгелдә Аллаһка дуга кылса, аның ул дугасы кабул була диде. Ләкин әйтмәде. Әмма галимнәребез күп хадисләрне караганнан соң, сахабаларның тормышларын өйрәнгәннән соң, алар яздылар китапларында кайсы көннәр микән ул дип. Анда 30дан артык риваят килә. 30дан артык вариант килә, менә шунда. Шуларның берсе ул җомганың ахыр сәгатьләре диде. Җомганың ахыр, ягъни икенде вакытлары. Икендедән соң менә шушы кояш байыган вакытлар. Бу бигрәк тә бүген күбебез Гарафа уразасындадыр шәт иншалла. Менә шушы вакытларда дугада булыйк. Зикрдә булыйк. 2 бәрәкәт. Гарафаның дугасы, изге җомганың дугасы. Аллаһ Тәгалә дугаларыбызны кабул итсен. Һәм шушы җомганың, Гарафаның ахыр сәгатьләрендә дугада, зикрдә, тәүбәдә, истигъфарда булырга язсын һәм гынах хаталарыбызны Раббым кичерсен. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم.